Казанның 80-нче мәктәбендә Татарстанның халык рәссамы Мөдәррис Минхаҗевның төсләрдә милли хисләр дип исемләнгән шәхси күргәзмәсе ачылды. Аны хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов күреп кайтты. Менә мәсәлән, монсын да әтигә башланган Мөхиттингә безнең әти атны киендерә, тәгәрмәчләрен ясап, аның дугаларын ясап, камытларын бөтенесе менә бу әтигә башлана. Вот. Менә монсы башлана әнигә менә. Мөдәррис Мөхитдин улы Минхаҗев татар дөньясында бик билгеле шәхес. Аның һәр рәсемендә татар мотивлары чагыла. Рәссам татар халкына булган бөтен мәхәббәтен үз иҗатында күрсәтә. Ул пейзаж, портрет, натюрморт, шамаил һәм башка жанрларда иҗат итүче рәссам. Шәхси күргәзмәләре Россиянең, Татарстан һәм Башкортстанның бик күп шәһәрләрендә оештырылды. Мөдәррис әфәнденең картиналары күңеле кебек якты, матур, җылылык биреп торалар. Татар мохитында, татарның гөреф гадәтләрендә, рухи байлыгында, татардагы матур төсләрне дә монда бу картиналарда күрергә була. Я сердечно поздравляю Мудариса Мөхитдиновича с открытием персональной выставки. Мин Мөдәррис Мөхитдин улын чын күңелемнән шушындый зур шәхси күргәзмәсен оештыру белән котлыйсым килә. Әлбәттә, ул зур рәссам, оештыручы. Бүген төрле жанрдагы әсәрләре куелган. Аңа зур уңышлар телим. Мөдәррис Минхаҗев Татарстанның Саба районы Шәмәрдән эшчеләр бистәсендә туган. Шәмәрдән урта мәктәбен, Ижауда Удмурт дәүләт университетының сәнгать графика факультетын тәмамлый. Ижауда Удмурт транспорт идарәсенең эстетика бюросында эшли. Совет армиясында хезмәт итә. Арча мәдәният йорты каршында сәнгать остаханәсе ачып, бизәү эшләрендә катнаша. Түбән Камада да сынлы сәнгать студиясе ачып, шунда балаларны рәсем сәнгате серләренә өйрәтә. Рәссам бүген дә иҗат юлында. Бу егет әнисе 27 яшь чакта вафат булып 2 яшьлек калган егет. Үзенең тырышлыгы белән менә аның артыннан төшү булмады, без үзебез булдык көтүче. Үзенең тырышлыгы белән менә шундый югары үрләр яулап, бүгенге көндә менә аны зур күргәзмәсенә җыелдык. Бүгенге көндә ул халык рәссамы исемен йөртә. Бик горурланабыз, киләчәктә зур уңышлар телибез. Алла булса, яңадан да шушы күргәзмәдә чыгышырга язсын. Ул шундый нечкә күңелле кеше, ул матурлыкны шул хәтле күрә белә. Гармон тавышы ишетсә дә, чишмә тавышы ишетсә дә, җыр тавышын ишетсә дә, ул аңа искиткеч тәэсир итә. Күрәсең менә шул аларның шушы матурлыкны күрү, чисталыкны күрү сәләте аңар аны илһамландыра торгандыр, үзенең әсәрләрен язарга булыша торгандыр дип уйлыйм. Күргәзмәгә килгән кунаклар, рәссамның дуслары аны үз эшенең остасы, татар халкының асыл улы, татарның бөтен яшәешен тулысы белән күрсәтә алган кеше буларак бәяләделәр. Картиналары да шуны раслый. Мөдәррис Мөхитдин улы Минхаҗев рәссам, педагог, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның халык рәссамы, Шамил Бикчурин премиясы лауреаты, Татарстан рәссамнары берлеге әгъзасы. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.